сынтыя табигатьнең һәр бежәге, һәр бер куагы, кыла җәеп хозурлыкка чумыйк, килде җиргә әбиләр чуагы. Алтын көз дуслар безгә тагын бер шатлыклы мизгел бүләк итте. Күңелләрне кытыклап, әбиләр чуагы пәйда булды. Жылы, кояшлы сәламемне җибәрәм сезгә, мин Зөлфия Шәмсуарова. Біз бүген дә Мәйдан телеканалында сіз сайлаган җырларны тыңларбыз. Һәм әлбәттә, түгәрәк бәхет тапшыруында күңел түреннән чыккан жылы ихлас теләкләр яңгыраячак. Кадерле әтиләре хөрмәтенә багышланган әлеге тәбрикләү хаты. Яраткан әтиебез Садыков Наил Салих улына 24 сентябрьдә 75 яшь тулды. Алар сөекле әниебез белән Свердлау өлкәсе Васькино авылында гомер итәләр. Узган ел бергә яшәүләренең 50 еллык юбилеен билгеләп узган идек. Әтиебез көчле рухлы, мәрхәмәтле, ярдәмчел кеше. Ул чын мәгънәсендә горурланырлык әти, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез булды. Ауырлыкларга бирешмичә, гомер буе урман хуҗалыгында тракторчы булып эшләде. Әле дә хуҗалыкны киң җилкәсендә тотып, сыер, сарыклар, кәҗә, тавыклар асрап, безгә ярдәм итәргә әзер торучы әти. Сөекле әтиебез, сине шушы бәйрәмең туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Шулай безне сөендереп, күтәренке кәефтә әни белән озын гомер кичерегез. Картлык көннәрегез бары тик шатлыкта гына үтсен. Без сезне яратабыз. Улың Рифат, киленең Ильвина. Сабыр да син, гади, кешелекле, кылган эшең бары изгелек. Шатлык белән үтсен һәр бер көнең, бәхетләрең булсын гомерлек. Хөрмәтле Садыков Наил Салих улын Мәйдан телеканалында чын күңелдән тәбрикли, күңел кирлеге, якты кәефләр теләп сезгә әлеге җырны тыңларга тәкъдим итәбез. Сабый шақта қолларыңа алып, зор үстиев көкке көтәрдің. Улым дейіп башларымнан сыйпап, сабырлыққа мені үйрәттің. Şəşilərinə düşkən qarlarını alıp taşlap olmay qul belən. Haman əlini qulatlap kiləm, seni görsətkən əti yol belən. Таратқа мені отырдың да, күлімсіреп шеттен күзеттің. Бұрма юлларымда адашқанда, хаталарны сабыр түзеттің. Şəşilərinə düşkən
Ötkənlərini haman əli ədi Köngülümdə saxlap yürüdəm Ağır şaqda düşlərimə kirib Kengəşini əlimini kütəm Şəşilərinə düşkən qarlarını Alıb taşlap olmay qul biləm Haman əlini qulatlap kiləm Seni görsətkən ədi yol biləm Şəşilərinə düşkən qarlarını Alıb taşlap olmay qul biləm Haman əlini qulatlap kiləm Seni görsətkən ədi yol biləm Haman əlini qulatlap kiləm Seni görsətkən ədi yol biləm Seni görsətkən ədi yol biləm Тапшыруыбызны яратып караган даими тамашачыларыбыздан кабул иттек чираттагы хатыбызны. 25 сентябрь көнне Актаныш районы үзәгендә гомер итүче төп йорт хуҗасы барыбызны барлап, кабул итеп, йола гырыф-гадәтләребезне саклап, җыеп торучы төпчек энебез, абыебыз Илһам Идрисовның гомер бәйрәме, 55 яшьлек юбилее. Нигезебезне саклаучы энебез Илһам, без сиңа һәм киленебез Лимариягә бик тә рәхмәтле. Кайчан кайтсак та, иегез нурлы, йөзегез якты, һәр даим чакырып үзебезне генә түгел, балаларыбыз, оныкларыбызны да тәрбия кыласыз. Бу инде туганлык җепләрен барлап, сеңдереп яшәүнең матур бер кыйммәте. Әниебез белән дә матур яшәп, зурлап, олылап, аның риза бәхиллеген алып калдыгыз. Ул сезгә бик тә рәхмәтле булды. Дусларыгызның әниегез дә сездә торамы дигән сорауына да бит син, Илһам, һәр вакыт юк, без әнидә торабыз дип җавап бирә идең. Бу да бит әнинең дәрәҗәсен күтәрү, әнигә олы ихтирам. Күңел киңлеге, бала белән бала, олы белән олы була белүең, күңелеңнең һәр вакыт яшь булып кала белүе сине кешеләргә, кешеләрне сиңа якынайта. Оныкларыбыз өчен дә син бик яраткан, хөрмәтле абый, исән имин булыгыз. Күңел тынычлыгы, күңел җылылыгы белән тигез яшәгез. Улыгыз Шәһадәт, кызыгыз Шәһриназ, кияүгез Ринат, кода-кодагыйгыз белән матур итеп гомер кичерүегезне телибез. Бәхетле булыгыз, уңышлар сезгә. Сине яратып, камил ихтирам һәм хөрмәт белән барлык туганнар исеменнән апаң Кадрия. Сезнең өчен энегез Алмаз Нургалиев, Гөлнара Җәлилова сүзләре Булат Җиһан киенә язылган «Эх, кайтырга иде» җырын башкара. Мәйдан телеканалында әлеге җыр сезгә бәйрәм бүләге булып ирешсен. Балалыкның иң кадерле мәле, ишек алды тулы дус малай. Шабыр тирегә батып җиле куабыз, өйгә дәшеп әнкәй кул болгай. Эх, кайтырга иде сиңа туган нигез, чыршу килгән бала чагыма. Әти-әни дип эх бер әйтәсе, мин бит сезне өзелеп сагынам.
Şırşu kilgen bala şağıma Etiyeni dip bir eytesi Min bitsizni üzlüp sağınam Ay arada üsüp jitelgenler Ay arada ömür uzılgan Vaqt jitmey qolgan hali belirge Etini gizlari intilgan qaytirgaydi sima tuğan igiz Şırşu kilgen bala şağıma Etiyeni dip bir eytesi Min bitsizni üzlüp sağıma Juymatırmış asıl kaderini Bala şaknın küter perdesin Qaytırgaydi sina tuğan igiz Şırşu kilgen bala şağıma Etiyeni dip bir eytesi Min bitsizni üzlüp sağınam Qaytırgaydi sina tuğan igiz Şırşu kilgen bala şağıma Etiyeni dip bir eytesi Min bitsizni üzlüp sağınam Bas kızım öpüpe Seni basmazsam min basam Senin baskan izlerine min de giderip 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 basam Bas kızım öpüpe Sen basmasam min basam Bas kızım
ичмасам, әбипәнең калачларын ашап калыйм ичмасам. Boz kızım Habibe, idenlere silkinsin. Boz kızım Habibe, idenlere silkinsin. İdenlere silkinsin de kiyo kumle jilkinsin. İdenlere silkinsin de kiyo kumle jilkinsin. Boz kızım Habibe, sındır iden toktasın. Boz kızım Habibe, sındır iden toktasın. Sındırsan iden toktasın, kiyo tüler akşasın. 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 Boz, boz, boz. Boz, boz, boz. Tıpır tıpır bir yeriydim, dımbırlaşıp dursan. Karış benim dinleriydim eğer sevgilim olsan. Tıpır tıpır bir yeriydim, dımbırlaşıp dursan. Karış benim dinleriydim eğer sevgilim olsan. Boz kızım Habibe, sen basmasın ben basam. Boz kızım Habibe, sen basmasın ben basam. Senin baskan izlerine minde giderim basam. Senin baskan izlerine minde giderim basam. Boz kızım Habibe, sen basmasın ben basam. Boz kızım Habibe, sen basmasın ben basam. Senin baskan izlerine minde giderim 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 basam. Kızlar tınlağız. Hazır barsın da şirin. Min şurayla şak bir yaklıkı diyelim. Кунакларыбыз белән таныштыру мизгелләре килеп җитте. Түгәрәк бәхет тапшыруында республикабызда популярлык казанып өлгергән ямьле вокал төркеме. Хуш килдегез, кызлар. Сезне күрүебезгә без бик шат. Сезнең төркемегездә бик ягымлы кыз Вероника исемле кызның күптән түгел генә туган көне булып узды. Мәйдан телеканалы Түгәрәк бәхет тапшыруының иҗат төркеме сезне ихластан шушы матур бәйрәмегез белән котлый. Бик зур рәхмәт. Нинди хатирәләргә бай булды бу көн? Бу көн инде матур мизгелле булды. Һәр минут сайын миңа якын дусларым, якын кешеләрем шалтыраттылар. Иртән торып без дусларым белән чәй эчтек һәм кичтән инде гаилә белән утырдык. Кызлар, сезне 2013 елда универсиада кунаклары өчен оешкан Сабан туйда ук халык тамашачы яратып кабул итте. Төркем оешу турында сөйләгез әле. Biz kızlar белән бергә университетта укыдык. Һәм татар халык популяр җырларына попури яздык. Аның белән безне таныдылар һәм Сабантуйга чакырдылар. Сабантуйга гына түгел, төрле инде зур чараларга безне әле дә чакырып торалар. Аллага шөкер диясе генә кала. Мин әле бу төркемдә 2 генә ел, ләкин инде кызлар сез 5 ел була буга инде. 7 ел. Минсез. Минсез 5 ел, ә минем белән бергә инде 7 ел шушы төркемгә, һәм инде шушы төркем хәзерге көндә бик алга таба, ныклы адымлар белән атлап бара. Хәзерге вакытта тагын да популярлашып бара. Аллага шөкер диясе килә. Кызлар инде Францияларга, Франция тагын бик күп чит илләргә, Астана. күп чит илләргә барганнар. Төрле илләрдә йөрсәк тә, төрле илләрдә җырласак та, күңелебез барыбер безнең туган якка тартышлай бит, кызлар. Үзебезнең Татарстаныбызга бу көннәрдә генә безне беренче каналга Поле чудес программасына чакырдылар. Анда Алла бирсә менә җырлап кайтырга исәп, инде беренче канал ТССРның 100 еллыгына багышлап менә шундый зур бәйрәм оештыра. Һәм менә безне дә чакырдылар. Шундый бәхет безгә дә тиде. Үзебезнең Татарстаныбызны данлап, мактап, Татарстаным дигән җырын җырлаячакбыз. Һәм
Безне беренче каналдан карарга онытмагыз. Мәйдан телеканалыннан Поле чудес тапшыруына бик зур сәлам. Ярар, Алла бирсә әйтербез. Түгәрәк бәхет тапшыруын чын мәгънәсендә ямьләндергәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Яңадан яңа үрләргә менәргә язсын. Ямьле көннәр. Ямьле матур мизгелләр. Ямьле тормышлар телибез сезгә. Сезнең өчен Ямьле төркеме кызлары. Мин китәмен инде еракларга, туган ягым синнән аерыла, туган ягым синнән аерылып, сөйгәнемне синдә калдырып. Сән гәрдәмән артында, бик еракларда калсам да, мин җырлармын эзләп, туган ягым сине сагынып, йөрәккә мәрнеп янганда. Мин җырлармын эзләп, туган ягым сине сагынып, йөрәккә мәрнеп янганда. Әниләрен сөендереп язганнар безнең редакциябезгә. Шүпрәле районы Зур Чынлы авылында гомер итүче әниебез Халимова Дания Нәҗип кызына 21 сентябрьдә 65 яшь тулды. Әниебез үз эшенә ихлас бирелгән, ихтирамга лаеклы укытучы. Укучыларын үз балалары кебек якын итеп, игелеклелек, гаделлек төшенчәсенә юл салучы белгеч булды. Хәзер инде лаеклы ялда. Кадерле әниебез, сине улуг юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын, кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, саулык сәламәтлектә әти белән бергә матур итеп яшәргә насыйп булсын сезгә. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен сиңа бик зур рәхмәт. Иң изге теләкләр белән улларың Фанил һәм Илнур, киленнәрең Илмира һәм Ләйсән, оныкларың Гөлнара, Илнара, Раяна һәм туган тумачаларың. Без сине бик яратабыз. Син кояшка тиң кешебез, әнкәй, яшәсәң дә үзең еракта. Һаман синнән җылы алабыз без, ә урының һәр чак йөрәктә. Кояш җиргә нурын сипкән кебек, әнкәй, синнән дә нур бөркелә. Без телибез сиңа кояш гомере, кояш кебек син дә бер генә. Мәйдан телеканалында Гүзәлем башкаруында яңгыраячак Әни җыры бүген сезнең хөрмәткә. Кояш кебек нурлы әниемә, багышлыйсым килә җырманы. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрең бирергә дә, юлатырга һәр чак әзерсең. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Әни, кадерлем син минем, бу
Күзләреңдә якты нурлар булсын, һәм сүнмәсен өмет чаткысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, йолдызларның син иң яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, йолдызларның син иң яктысы. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. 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 Бүләк итәм сиңа җырымны. Мәйдан телеканалы бу атнада туган көннәрен билгеләп үткән яраткан тамашачыларын гомер бәйрәмнәре белән ихлас тәбрикли. Безне күзәткән тамашачыларыбыз инде белә, Мәйдан телеканалы белән элемтәгә кереп бүләк ясауы бик җиңел. Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына котлауларга заказ бирү дигән төймәгә генә басарга кирәк. Белешмәләр өчен телефон 212-27-27. Телеэкраннар аша кабул иткән котлауларны ишетүгә тамашачыларыбыз сөенү хисләрен кичерә. Сезнең шундый җылы рәхмәт сүзләрен ишетү безгә дә бик күңелле. Юлларыгызда очраган киртәне җиңү бузарга, уңышларга ирешергә язсын. Мин Зөлфия Шамсуарова, бүгенгә сезнең белән сау булашам.